Hayırlı gün, isəmisiz kollegalar. Bugün Totar Informat Buğat üzerinde biz Qorurman spektaklinin eskizin kuyulu turunda söyleşemiz. 2 dekabr günü Kariyev teatrında bulacak bu. Hem bizning bugünkü qonaqlarыбыз Luiza Yansuar şoğire tercümeşi. Ул әлеге spektaklde özünün rolün bilgiler özü. Zülfet Zakirov hem Salavat Habibulin, Karim Tinçurin ismindeki Totar Devlet Drama hem Komediya teatr aktörleri. Hayırlı gün, isəmisiz hürmetli qonaqlar. Hem bizning tag'in bir qonağımız kelib jetarga teish, ul Резида Гарипова, Tinçurin teatri rejissyori. Birinchi so'rov Luiza senga bo'lar. Qorurman nindi spektakl ul, onun ideyasi nindi, hem sening bu spektaklda roling nindi? Hayırlı gün, kollegalar desem de dürüst bulur indi. Çünkü ben jurnalistika tiresinden yirak gitmedim. Indi Qorurmanға келген вакытта bu bizning qalb proyektlarining 8 proyektining birsi. Hem менә bizning mümkinlik булды ниһаят аны спектакль эскизы рәвешендә тамашачыга тәкъдим итәргә. Идея буларак ул безнең башыбызга килгән иде моннан берничә ел элек. Инде аның шактый гомере 3 еллап була. Һәм иң беренче безнең бит инде идеялар кайнап тора һәм аны эшлисе килгән иде ачык һавада, урамдагы форматта. Чөнки аның мифологик шундый пласты бар. Ул мифологик яссылыктан килеп чыга иде безнең. Аннан соң без Резида белән үзара күрешеп сөйләштек тә. Резиданың ул декрет ялына бушаган вакыты иде. Һәм моннан 2 ел элек без аны яза башладык. Аның авторлары мин һәм Резида. Без аны бергәләп яздык. Хәзер инде сәхнәгә кую белән режиссер буларак шулай ук Резида шөгыльләнә. Идея ягыннан әйтүемчә, ул без шундый мифик катламга кереп эшли башлаган идек аны һәм үзе безнең мифологик геройларга сылтамалар рәвешендә тора-бара ул үзенә күрә шундый бер уйдырма һәм шул ук вакытта бик тә актуаль бүгенге заман мәсьәләләрен күтәрергә омтылыш белән иҗат ителгән текстка әверелде һәм андагы дөнья моделе безнең бүгенге дөнья моделена шактый якын дип күзаллыйбыз без үзебез. Шул ук вакытта анда тудырасы килде эпик күпмедер дәрәҗәдә ул язылмаган дастан дигән формулировка белән бара һәм менә шушы лира эпик башлангычыбызны шуңа без аны язылмаган дастан дип атадык та безгә бүгенге көндә каһарманнар нәкъ менә шул үзебезнең тамырларыбыз, үзебезнең милли идентификациябыз кадерле дип уйлыйм. Шуңа күрә мин аны бәлки киләчәктә әле без аны шундый эпик масштабта спектакль эскизы итеп кенә калдырмыйча киңәйтеп бетерербез һәм инде костюмнар белән киң колачлы иттереп гәүдәләндерә дә алырбыз. Идеясына килгән вакытта аның төп үзәгендә шул ук кеше тора, без торабыз һәм ул кешенең үзенең Qorurmanында һәм шулай ук җәмгыятьтәге Qorurmanda адашып йөрүләре, үзен эзләүләре һәм үзенең асылына, тамырларына кайтырга омтылышы. Рәхмәт. Инде менә актерлардан сорыйсы килә. Бу аңлавымча гадәти спектакль түгел. Луиза белән Резиданың һәр эше кебек бу үзенә күрә бер төрле. Сез бу материалны ничек кабул иттегез? Бу материалда экспромт элементларда сораламы сездән? Әллә сез режиссер кушканча гына уйныйсызмы? Менә күз алдына китерәсе килә бераз сезнең эшегезне. Салават, сездән башлыйсызмы? Нәрсә дип әйтик? Чынлап та бу пьесаны инде кулга алгач, беренче чиратта бераз гына чакынып торып калдык. Чөнки әлеге материал турында нәрсә дип әйтәсебез килә, чынлап та бу яңалык. Беренче чиратта үзебез өчен дә, җәмгыять өчен дә яңалык дип әйтик. Һәм инде шуны да әйтәсе килә, безнең әлеге пьеса Резида Гарипова һәм Луиза язган пьеса ул чынлап та менә күпләрне шаккатырган, күпләрнең йөрәгенә үткән безнең сериал дип әйтик, кино чыкты бит инде. Саны барыгыз да беләсез, ул да булса тәхетләр белән уйнау, Игра престолов дип әйтик. Шуның белән чагыштырырга була. Чынлап та эшләр бара, Аллага шөкер, репетициялар эшлибез. Чынлап та үзебездән дә бик күп таләп ителә.
Дөресен әйткәндә, без монда аерым режиссер теләгәнчә, анда үзебез теләгәнчә эшләмибез. Барыбыз да бергәләп, күмәкләшеп, әлеге материалны инде башкарып чыгарга дигән уй белән тотындык. Алла бирсә, башкарып чыгарбыз дигән өметтә калабыз. Зөлфәт, сез? Минем өчен бу әсәрне кулга алгач, әлбәттә кайбер сораулар да барлыкка килде. Ул сорауларга әлбәттә инде режиссер белән автор җавап бирде. Шул читко вакытында уже аяклар белән йөри башлагач, задачаларны белә башлагач, гомумән минем өчен актер буларак мин яратам менә шундый әсәрләрне. Минем персонажымның гади беренче план гына булмасын иде дип гел уйлап йөрим мин төрле спектакльләрне чыгарганда. Бу спектакльдә персонаж үз хәйләсен корыр өчен төрле алымнар белән кулланып, каяндыр ерактан урап килеп, әмма дә ләкин менә хәзер ул эшләр дигән сүз дә барлыкка килергә мөмкин, әмма дә ләкин ул үз эшен әле эшләп күрсәтми, тагын бер кат каядыр икенче яктан урап килеп, уйлап һәм шул вакытта гына үзенең теләгән эшнең ярты өлешен генә күрсәтеп һәм шулай ук эшен дәвам итә. Ничек була инде ул? Первый, второй, третий план дигән сүз бар менә артистларда. Артист әлбәттә инде беренче планга корылып кына уйнамый, әлбәттә аның өчен икенче планда бар, өченче планда бар, сквозное действие дигән әйбер. Монда бу бөтен задачалар төрле яктан килеп бермәнне туташып та китә. Аннары тагын да аерылып әлеге текстны әйткәндә мин үземнең персонажым турында түгел, минем коллегам бу вакытта ничегрәк уйлар иде дип уйлый башлыйм. Бик тирән әсәр минемчә, һәм артист буларак бу әсәрдә кайнау миңа кызык. Һәм менә мондый әсәрләр артистның мастерствосын минемчә туктатмас, әгәр шундый әсәрләр күбрәк булса иде. Син моны киләчәккә перспектива Киләчәккә перспектива белән әйтеп китәсем килә. Репетициялар Салават белән менә мин килешәм, әлбәттә. Монда без менә Риздәирик моны белән эшләгәндә әлбәттә бар задачалар, әлбәттә бар предлагаемые обстоятельстволар, алардан тыш ерак китеп булмый, һәм шул ук вакытта импровизация дигән әйбер әлбәттә рөхсәт бирелә, ләкин шушы чорга хас булсын ул, бүгенге теге алымнар белән куллансак та кайбер өлешләрдә шул чорны чыгарып күрсәтәсебез килә. Нинди ул чор? Онсы әле сер. Рәхмәт. Әйтәсем килә. Рәхмәт, коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса кушыла аласыз. Мин исә безне онлайнда караучыларга исләренә төшерим. Безнең WhatsApp номеры 8-927 037 91 10. Сорауларыгыз булса WhatsAppка юллый аласыз. Луиза, шундый сорау, коллегалар бармы сорауларыгыз? Әгәр әлегә юк икән, мин дәвам итсәм ярыйдыр. Шундый сорау, Луиза, менә тамашачыларны бу эскиз нәрсә белән баетачак дип саныйсың син? Бу бик авыр сорау. Кемнедер нәрсә белән баетуы турында сүз алып бару. Мин бәлки баштан үзем турында әйтермен һәм безнең менә иҗади процесста ул безне ничек баетты. Без моңа алынганнан соң төп каһарманнарны һәм төп
нинди юнәлештә булуын хәрәкәтен билгеләгәннән соң, амплитудасын билгеләгәннән соң әсәрнең без эзли башладык. Әйтүемчә, менә инде әйтеп үткәнемчә мифологик катламны барлый башладык. Безнең каһарманнарыбызны без инде спойлер ясарга теләмибез. Аның төп геройларның берсе. Ул безнең мифологияга сылтама рәвешендә бара, ләкин ул геройны без бөтенләй яңаша, моңарчы татар мифологик катламында күрмәгәнчә яктан ачарга омтылабыз һәм аның исемнәрен атыйсым килми, килгәчтен сез аны ничек укырсыз, безнең өчен ул бик кызык булачак. Сез аны укырсызмы, бәлки сез башка төрле иттереп күз алларсыз. Һәм менә шушы баю мәсьәләсендә мин үзем шәхсән баедым, нәкъ менә үзебезнең тамырлардан килгән тарихи яссылыкны өйрәнүдә. Без ияләшкән тарихи фактларга, вакыйгаларга, мифларга бөтенләй башкача карарга. Һәм бик кызыклы шундый күренеш булды. Без менә шушы әсәрне әйтүемчә 2 ел дәвамында язабыз һәм менә сериал әле пәйда була сериаллар. Алар шулай ук борынгы мифларны бүгенге яссылык белән ниндидер фэнтези яссылыгында укуга корылган сериаллар һәм без Резда белән утырабыз. Менә ничек шулай була ала? Галәмдә дөнья үзенә бер голограмма кебек һәм шул голограммада ниндидер уйлар, иҗади процесслар, төрле яссылыкларда барсалар да һәркем үзенең тамырларына экскурсиясы, үзенең тамырларын, асылын барларга омтыла. Мине баетты бу иҗатчы буларак һәм мин шәхсән үзем баедым тагын драматургик материал белән эшләгән вакытта режиссер белән эшләү ул бөтенләй үзенә күрә бер башкача дөнья. Чөнки син текстны язган вакытта аның сәхнәдәге гәүдәләнешен режиссер синең янәшәңдә торып ничек гәүдәләнешен билгеләгәнчә барбер тоеп бетерә алмыйсың. Кайсы фраза, нинди хәрәкәт анда, нинди динамика булырга тиеш, кайсы урында ул тыгызланырга тиеш. Һәм менә шушыны эшләү процессында мин бик тыгыз материал эчендә бик күп нәрсәне сөйләргә һәм бик күп нәрсәне җиткерергә мөмкин икәнлегенә инандым. Резидә килеп кушылгачтан үзенең караш ноктасын шулай ук яңгыратып китәр. Тамашачыга килсә, мин ышанасым килә, ул баеттырга мөмкин диеп үзенең әйткәнемчә, мин тарихның кайсы гына ноктасында басып торсам да, мин дөньяның кайсы гына ноктасында булсам да һәм кайсы гына дәвердә булсам да, нинди мин һәм нинди булырга тиеш, нинди булмаска тиеш икәнлеге турында уйлану, ягъни үзеңнең эчке стратегияңны дип әйтеп буладыр инде, үзеңнең умырткаңны билгеләү һәм һәр вакытта да үзеңә һәм асылыңа тугры булып калуның ни дәрәҗәдә авыр бирелгәнлеген һәм ни дәрәҗәдә бәлки җиңел булып тоелган вакытта ялган юллар белән китәргә мөмкинлегеңне сынау, үзеңне сынау дип әйтер идем. Һәм әгәр дә менә бу укылыш булса, без күпмедер дәрәҗәдә үзебезнең текстны эшләгәндә корган ниятләребезгә барып ирешербез дип уйлыйм. Рәхмәт, коллегалар, сорауларыгыз Агир Үзилә. Рәхмәт сорауыгызга. Без драматургик материалны эшли башлаган вакытта, без аны әйтеп үткәнемчә инде безнең калепнең бу 8 проектының берсе иде. Һәм ул шуның кысаларында булганга күрә, без аны Кариев театры сәхнәсендә тәкъдим итәчәкбез тамашачыга һәм калеп кысаларында тәкъдим итәбез. Материалны эшләгән вакытта ул әйтәм бит шактый киңәйде, шактый күп аның
тармаклары барлыкка килде һәм без аны алга таба чынлап та инде әйтеп үткәнемчә эпиграф масштабта эшлисебез килә. Бәлки ул репертуарга кереп китә торган. Менә сез ничек бәялисез һәм сез ничек кабул итәсез инде әгәр дә репертуарга керерлек характердагы материал дип күрәсез икән, ул очракта без актерлар да шулайдыр дип уйлыйм һәм Резеда Ираковна да бик теләп аны репертуар спектакле итәргә риза булыр иде дип уйлыйм. Бүгенге көндә без аны эшлибез мөмкин булганча менә шушы минималь кысаларда һәм шуңа күрә без зурдан кубып җөрьәт итмәдек аны спектакль дип хәтта атарга спектакль эскизы дип тәкъдим итәбез. Анда киңәйтү, эпиклыкны көчәйтү өчен мөмкинлекләр бар. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз? Сорауларсыз гына килгәннәр. Рәйлә. Интрига арта барамы? Без тырышабыз. Махсус, без моны махсус эшләмибез шикелле, Зөлфәт. Ничек дип әйтим инде, сине нәрсә кызыксындыра? Сюжетны күз алдына китереп булмый. Сюжетны без инде уйлыйбыз, сюжетны сөйләсәк, фабуланы хәзер сөйләп бирсәк, ул кызык булмас килгәчтен диеп. Шуңа күрә безнең афишада да менә бер герой һәм аның йөзе, һәм ул йөзе тармакланып урман агачлар үскән. Карарга килгән вакытта менә ничегрәк иттереп аны сөйләргә микән инде фабуланы сөйләмичә, ничегрәк иттереп аны аңлатырга икән. Бу монда вакыйгалар бара. Әйткәнемчә, ул теләсә кайда булырга мөмкин. Борынгы бер дөнья моделендә ул бер руның тарихы һәм аның белән янәшә яшәүче рулар тарихы. Шул ук вакытта әлеге руларга куркыныч яный. Тагын да интригалырак була. Һәм руның төп кешеләре дип әйтик инде, улы белән кызы бар ру башлыгының һәм ул алар бөтенесе дә шундый куркыныч янаган халәттә. Алар беләләр, алар өстенә килә торган көчне берничек тә кире кагып булмый һәм алар сайлау алдында калалар, ике дөнья чигендә калалар. Яңа дөнья төзергә тиешме алар, шушы бастырып килгән көч артыннан ияреп китәргә тиешләрме, үзләренең тамырларын, асылын онытырга тиешләрме, әллә алар шушы яңа өсләренә килгән көч каршында басып торып үз өсләренә рулары һәм үзләренең тамырлары өчен җаваплылыкны алырга тиешләрме. Һәм без моны берничә димендә без моны ике буын аша хәл итәргә тырыштык. Өлкән буын, алар ничек иттереп бу вакыйгаларга мөнәсәбәт белдерәләр, үзләрен ничек тоталар бу вакыйгалар барлыкка килгәчтен. Һәм яңа буын, яшь буын, алар арасында яңа дөнья төзергә омтылучылар да бар, иске дөнья өчен иске дөньяда калырга теләүчеләр дә бар. Ләкин кешедәге асыл, кешенең бу дөнья да басып торып кем икәнлеген сайлавын без шактый драматик рәвештә хәл итәргә тырыштык. Һәм ул драматизмнан башка була да алмыйдыр инде. Монда һәркем сайларга тиеш. Кайсы юлдан китә ул, кем була һәм кем белән була һәм үзенә үзе хыянәт итәме, итмиме. Сөйләмичә сөйләргә тырыштым. Чөнки сөйләсәм ул кызык булмастыр дип уйлыйм. Менә хәтта геройлар да үзләренең кем икәнлекләрен ачып салсалар, без сюжетны шулай корырга да тырыштык. Менә беренче Зөлфәт аны күпмедер әйтеп тә китте. Беренче сәхнәдә без кемнәр икәнлеген күрәбез. Аларның ниндидер гамәлләре буенча без әйтәбез, бу шул икән, менә монысы бу икән, менә бу моның белән мондый мөнәсәбәттә икән. Ләкин һәр сәхнә саен киеренкелекне шулай итеп корырга тырыштык. Без башта күргән геройларның ахырда бөтенләй без күз алламаганча булып ачылырга мөмкинлеге бар. Сезнең сөйләгәннәрдән мин инде моны милләт турында спектакль дип аңлыйм. Дөресме? Һәм иң
үземнең шундый бик яратып бирә торган соравымны бирәсем килә. Йолдыз хәтта көлеп куйды миңа карап. Бу татар халкына нәрсәсе белән файдалы булачак? Минем язучы буларак һәм драматургик материал белән эшләгән кеше буларак инде бик зур өметем бар, теле белән кадерле булачак дигән. Беренче чиратта түгел, шул исәптән дип әйтсәм дөресрәктер. Чөнки без телне мөмкин кадәр үзебезнең бөтен чорларда формалашкан матур телебезнең хасиятләрен бирергә тырыштык. Ләкин шул ук вакытта аны бик кысып, бүгенге чорда сөйләшә торганча теге шуар иттереп түгел, нәкъ менә тыгыз иттереп бирергә тырыштык. Мин инде алай зурдан күп милләт өчен, халык өчен нәрсә бирер икәнлеген әйтә алмыйм. Бәлки тагын бер әсәргә баюыбыз һәм тагын бер караш ноктасына баюыбыз белән нәрсәдер бирә алыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Милләт турында дигән вакытта шулай ук әйтеп үтәсем килә. Әйтәм бит, безнең менә милли кодларга, архетипларга анда без орынабыз. Ләкин без аны орынсак та шундый иттереп эшләргә тырыштык. Менә мәсәлән Зөлфәтнең каһарманы, ул ачылачак кем икәнлеге. Без ул каһарманны күрергә ияләшкәнбез бөтенләй. Менә русча шундый сүз бар, татарчасын таба алмыйм хәзер генә. Лубочный персонаж дип әйтегендәй, шундый ниндидер кысаларга кертелгән һәм без аны шулай гына укырга ияләшкәнбез. Һәм менә ул персонаж ачылган вакытта шулай без аның психологиясын язарга тырыштык. Ни өчен ул шулай, ни өчен ул шундый гамәлләр кыла, ни өчен ул менә шундый булган. Милли кодлар, архетиплар белән эш итсәк тә, ул метафора, шактый шартлылык һәм мин теләр идем моны без генә түгел, татар милләте вәкиле генә түгел, башка ниндидер милләт вәкиле караган очракта да ул аның өчен ят булмасын иде. Ул нәкъ менә без милли темалар турында сөйләшеп кенә утыра торган әсәр түгел, күрсәткән проблемалар аша һәрбер милләт вәкиле, булар миндә дә авырта бит бу урыннар, бу проблемалар бездә дә бар бит. Без менә булардан чыгу юлларын шушылай хәл итәбез. Булар нәрсә тәкъдим итә дигән уйлануга китерсен иде. Ул һәр милләт турында һәм һәрберебез турында булсын иде. Рәхмәт, Рузилә. Бу сорау егетләргәме? Безнең анда 2 кыз да бар. Салават. Башла әле. Ярый, Зөлфәт. Тагын бер кат әйтермендер. Әйе. Бу материалда русча әйтмешли нету принижения какой-то мужской половины либо женской половины дигәндә инде. Феминистлар язмаган инде. Әйе. Бу әсәрдә чынында кешенең кем икәнлеген һәм аның каян чыкканын, дөрес булыр микән, юк микән, аның тамырын белергә, без бит менә бүгенге көндә ни өчен бу әсәр мине дә шулай бик нык тартты бу материал һәм минем чынында кайбер булган әсәрләргә интересым вообще югалды. Бу әсәрдә без бүгенге көндә мин кем дигән сорау бик күп үзебезгә бирмибез. Дөнья куып, каядыр чабып, гел
техник заманасы белән мавыгып каядыр алга. Ә минем тамырлары, мин каян чыктым? Минем татар баласымы мин? Кемме мин? Ул турыда сораулар үз-үзебезгә бик бирмибез инде. Ә менә бу әсәр минемчә бу сорауларга җавап бирә. Һәм дә инде чынында без башта репетициягә килгәндә беренче сорау иде режиссерга һәм авторга. Бу нинди гасыр соң бу? Гомумән монда булган әйберме соң? Җир йөзендә булган әйберме соң? Аннары аңлап, белеп, язылмаган дастан ачыклагач, мин үземә шунысын гына эшемнән әйтеп уздым. Әлбәттә, ул менә бүгенге көндә дә булырга мөмкин. Әлбәттә, ул хан заманында да булырга мөмкин. Античный вакытында да булырга мөмкин. Зевс, кемнәр безнең Олимп вакытларында да булырга мөмкин. Шул проблема, нинди проблема күтәрелгән, шул проблема бүгендә. Бүгенге проблема ул һәм Олимпта булган проблема да ул. Шулдыр. Зөлфәтнең җавабыннан мин аңладым. Без ир-егетләрне монда төшереп куймаганбыз, киресенчә күтәреп куйганбыз. Мин үземнән генә бер тезис рәвешендә генә әйтергә мөмкинмен. Мин үзем әдәбиятны да һәм гомумән мәдәни мөхитне дә, дөньяны да феминистик ноктадан бүлергә яратмыйм, феминистик ноктадан карарга яратмыйм. Без дә ләкин әйтәсем килә, менә Рүзилә шундый кызык сорау булды бу. Бәлки бу безнең Резидәнең һәм минем бүгенге безнең җәмгыять ноктасыннан торып, каһарманнарга сусавыбыз һәм нәкъ менә дөньяны үз җилкәсендә алып баручы каһарманнарга сусавыбыздыр дип уйлыйм. Менә бу очракта инде феминистик нотка бар, ләкин без бит аларның җилкәсенә салабыз ул дөньяны. Анда кызлар белән егетләр икесе дә тигез булып бер-берсенә тәңгәл булыр өчен ничек дип әйтим инде, үсеш кичерәләр, эволюция кичерәләр әсәр дәвамында. Һәм әйтәсем килә, әсәрнең ахырында ир-атлар линиясын алып баручы персонажда, хатын-кызлар линиясын алып баручы персонажда алар бер-берсенә бик тә тәңгәл һәм бик тә тигез булалар. Һәм шул тигез булгач кына алар дөньяны бүтән итә алалар. Рәхмәт, тагын сораулар булдымы? Юк, тискәре герой дигәннән анда миңа калса тискәре геройлар юк. Анда барыбыз да бер тигез. Барыбызның да бер төрлерәк дип әйтик. Аннары соң әйтик битәсем генә шулай ук менә Луиза әйтеп китте тагын бер кат. Хатын-кыз да аерылмый, ир-ат та аерылмый. Алар бөтенесе бер тигез. Алар бөтенесе бер ничек дип әйтим инде, ситуация һәм бер вакыйгалар куемтысы эчендә һәм аларга һәрберсенә хәл итәргә кирәк, нишләргә. Әлбәттә, хатын-кызларча хәл итә ала, ләкин хатын-кыз да егетләр дә төрле суллар белән мөмкин. Положительный, отрицательный дигән әйбер минемчә бу әсәрдә юк. Һәрбер кеше, менә тамашачы килгән тамашачы бу әсәрдә үзен дә күрергә мөмкин. Һәм гомумән без яхшы начар гына була алмыйбыз бит. Әйе, һәм әлбәттә инде һәрбер кешенең свои идеи, свои принципы дигән әйбер бар. Һәм шул ук менә һәрбер персонаж шулай да ул безнең менә бу әсәрдә. Кемдер минем персонажымда үзен күрер. Әмма дә ләкин соңгы сәхнәдә бәттә син шундый менә дип уйлап та куярга мөмкин, ә мин шундый түгел. Монда чынында персонажның төрле бурылышлары әлбәттә башта беренче сәхнәне күргәч, бу мондый, бу тегенди, бу мондый, аңлашылды. Өченче сәхнәдә бу мондый булганы кардинально икенче була. Тормышта да бит безнең бүгенге көндә менә шулай бит. Русча әйтмешли инде, у каждого своя выгода. И менә бу әсәрдә чынында минемчә юк монда положительный героймы ул, отрицательный героймы ул. Процессе әлбәттә барлыкка теге нәрсәдер ниндидер ачылышлар барлыкка килә, әмма дә ләкин
һәрбер персонаж мин бит аларга менә бу дөньяны күрсәтермен. Алар бит яңа дөнья күрәчәкләр. Мин бит аларга булышам. Мәгълүм бәкнең сүзен алсак та. Ягъни менә ни дәрәҗәдә без моңа ирешкәнбездер, аны инде сез тамашачы буларак караганнан соң безгә әйтә аласыз. Ирешкәнбезме без менә ул теләгебезгә ирешеп җитә алмаганбызмы һәм без бик диалогка ачык сез аны әйтсәгез, җиткерсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек киләчәктә. Монда һәр персонажның хәтта ул ниндидер яманлык кылганда да, яхшылык кылганда да ни өчен эшли ул бу эшне. Һәм яхшылык һәр вакытта да яхшылыкмы һәм яманлык һәр вакытта да яманлыкмы икәнлеге турында без уйланырга тырыштык. Һәм һәрберсенең һәр адымын психологик яктан ни өчен башкарганын шишәргә тырыштык. Ә инде менә сез караганнан соң нәрсә сез кабул итәрсез, укырсыз, ансын безгә ишетергә кызык булачак. Мөмкин. Юк. Ләкин анда шигырь өлешләре бар һәм алар җыр өлешләре дә бар һәм речитатив өлешләре дә бар. Ягъни безнең белән булачак сәхнәдә спектакль эчендә яшәячәк Джуна төркеме. Алар музыкаль яңгырашка тулаем җаваплы. Безнең бит инде Карурман булгачтан без урмансыз түгел һәм даласыз да түгел без анда. Ягъни бөтен менә шул архаик яңгыраштан алып бүгенге яңгырашка кадәр музыкаль полотноны, музыкаль тукыманы алар бирәчәкләр һәм безнең булачак бик мөһим бер персонаж анда Зарина Вильданова. Ул шулай ук җыр аша һәм көй аша биреләчәк. Ул өлешләре шигъри. Булай шигъри тел белән язылмаган. Ләкин без аны бик шигъри итәргә тырыштык. Махсус бөтенесе дә шушы спектакль өчен эшләнә һәм Джуна төркеме белән Заринаның да көй катламын эшләгәндә алар эшлиләр аны махсус шушы спектакль өчен. Сез әйтәчәксез. Үзебездән кала әле берәү дә әйтмәде. Юк, без үзебез бик хөрмәт иткән кешеләргә Резидә дә миндә үзебез фикерләренә таянган кешеләргә укытып карадык. Мин әдәби ягын әлбәттә һәм Резидә сәхнә материалы буларак инде үзенең кемнәрне ул үзе өчен эксперт дип саный, алар белән киңәшләште. Нигездә без аларның фикерләрен һәм замечанияларын дип әйтик инде килешмәгән якларын күздә тоттык. Йылдызның менә хәзер мөмкинлеге бар. Йылдыз чөнки монда ничек дип әйтик инде эффект неожиданности дигән әйбер бар. Ул геройларның бөтенесен белә инде. Чөнки ул аларны Инстаграмда гәүдәләндереп бара. Юк, без менә яңадан кабатлап әйтәм, сезнең сорауга җавап буларак, Розилә, шуңа да без спектакль эскизы дигән формулировканы беренче куйдык. Һәм шуңа да әйтәм, без диалогка ачык һәм сезне ишетергә телибез. Мәхәббәт һәм кан булачакмы һәм ничә яшьтән карарга ярый? Хәнда кан бит инде, кан дигәннән, кем кан дип укый инде, афишада бар бит инде шундый матур кызыл сызык. Мәхәббәт мин күргән кадәресе һәм мин язганда ул бит әле бер әйбер, гәүдәләндергән вакытта икенче әйбер. Мәхәббәт мәсьәләсендә анда каһарманнарның бик страсти кипят дияр идем. Һәм ул күренә репетициялар вакытында. Һәм кан да булачак, чөнки без ләкин ул кан дигән вакытта без нәрсәне күздә тотабыз? Менә анда спектакльнең буеннан буена рефрен булып яңгыраган бер төшенчә бар. Ул безнең өчен кадерле төшенчә, яңа кан дигән. Яңа дөнья, яңа кан дигән төшенчә. Һәм кан булган вакытта күздә тотыла яңадан шул ук үзебезнең асылыбызны эзләү дигән
нәрсә, ә инде архаик дөнья элементлары булгачтан, ну без бит инде Викингия әсәрен карыйбыз икән, мисал өчен, әйме? Игра престоловны карыйбыз икән, ул персонажлар, алар яшиләр менә шундый дөньяда, алар кансыз, кан кыймыйча, яратмыйча, үзләренең дәртләрен һәм амбицияларын кайнатып тышка чыгармыйча яши алмаганнар. Без хәзер шактый гына тигезләштерелгән, упакованный дөньяда яшибез, ләкин анда страсти кипят. Ничә яшьтән карарга? 16+. Әйе, билетлар сатыла. Кариф театрының сайтында кіріп алырга мөмкин. 300 сум һәм алар ашык доступта. Анда ул сәхнә белән бәйле һәм режиссерское решение дип әйтик инде, режиссерның сәхнәне ничек кую белән бәйле. Да бик бөтен Кариев залын тутырып утырабыз дип күзалламаска кирәк. Алай утырмабыз. 80. Сораулар юк дип күрәмәйм. Сораулар булмаса, матбугат конференциясен төгәллик. Димәк, без бу серне 2 декабрь көнне Кариф театрында Калип яңа буын җыены тәкъдим иткән шушы спектакль эскизында ачачакбыз. Шулай бит? Инде хәзер карыйсы килә тизрәк. Без мөмкин кадәр интрига белән җәлеп, ну, ничек әйтим, җәлеп тә түгелдер инде. Җәлеп ителгәндерме, анысына җавап бирә алмыйм әлегә. Ләкин без мөмкин кадәр текстка ориентация белән, текстта нәрсә көтәргә икәнлеген белмичә килүне теләр идек. Чөнки шулай булган вакытта аның кабул ителеше кадерлерәк булыр дип уйлыйм. Менә актерлар белән читкалар вакытында ул сизелде, аларның менә шундый эффект булса, без күңеллерәк булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт.